Ишетеләме, җәмәгать? Көтәбез калганнарны кем әле адашып йөри, кем әле әзерләнмәгән, шуңа күрә калганнары кем хәзер менеп җитешсә, дәрес башлыйбыз иншалла. Айрат, это видно, нет? Это не видно? Это не видно? Вот это только, да? Да? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hörmətli din qardaşlarım, Allah'ın rəhməti bilən birinci gün ötdü. Həm indi biz əli iyələşəbiz gene. Biz əli bu qonak bilən tanışabız gına. Kimdə kim əgər də mağa xətli urazа tutkan bolğan, əlbəttə ona авыр түгел. Ул iyələşkən, şuna görə ул indi bütün Ramazan ayının ләззәтен сизәчәк иншалла. Кем инде кинәт шулай уразага кергән, әлбәттә аның өчен әле авыр кабул ителә, чөнки әле аның тәне, җаны, нәфесе аңлап бетерә алмый, нәрсә булды. Нәрсә булып бетте дип, ник ашамый бу бәндә дип. Шуңа күрә инде мин көтәм, сезгә карыйм, әмма ләкин калганнары менә җитешеп утырса монда, мин иншалла әкрен-әкрен башлар идем. Башлыйбыз, бит. Әй мөхтәрәм газиз кардашларым, чөнки әлбәттә шул ризыктан, ашаудан, эчүдән тыелу. Шуңа күрә без әлбәттә иң беренче шуны борчылабыз. Хәтта менә Рамазан алдыннан бик күп кардашлар килеп сорау бирәләр иде. Хәзрәт, нәрсә белән авыз ачырга, нәрсә белән диге сәхәргә, уразага кирергә. Менә хадис буенча бар менә шулай дип, тегеләй дип, әмма ләкин менә миңа менә шулай икенче ризык белән авыз ачыр идем мин дип шулай. Җәмәгать, без шул хәтле яхшы яшибез, бит, әлхәмдүлилләh. Шундый муллы заманада яшибез без. Хәтта безнең ризыкны сайларга мөмкинчелек бар. Ризыкны сайлаган шакта әлбәттә без хәтта аның кайсысы тәмнерәк, кайсысы теге зыян әзрәк китерә торганнарны сайлыйбыз. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында, ул вакытта шул хәтле бүген кебек бездә кебек ризык юк иде. Шул хәтле ашау юк иде, җәмәгать. Шуңа күрә аларга менә шул Сауд Гарабстан дип әйтәбез инде, Мәккә, Мәдинә шәһәрләрендә шунда хас булган бер инде төр ризык бар иде. Нәрсәдер җирдән үсә торган, кайберләре агач инде, шул тәмер финик дип әйтәбез инде. Шуңа күрә ризык гади булган. Ит ашау ул үзе бер бәйрәм, шуңа күрә кем әгәр дә мал асрый икән, алар мөмкинчелек булгандыр инде ит ашарга. Кемнең инде булмады, ул вакытта инде аның өчен ит ашау үзе бер инде бәйрәм. Дорогие братья, кто лежит, поднимитесь, пожалуйста. Давайте подойдем поближе, значит,
к нашему уроку. Есть адаб получения знаний, адаб ученика и адаб учителя. Что говоря, если начался урок, то надо оставить мусхаф, Коран в сторону и получать знания, которые даются рядом в кружке. Это очень важно, поэтому будем учиться этим адабам. Надо находить особое время для Корана, надо находить особое время для получения знаний. Сейчас у нас по тартибу это получение знаний. Значит, мы знаем, посланник Аллаха, саллаху алейхи вассалям, сказал: «Талаб аль-илм фаридатуль аля кулли муслим». Требование знаний – это обязанность каждого мусульманина. Һәр кем үзен иман китерүче итеп, мусульман итеп саный икән, әлбәттә, аның өстендә гыйлем алу. Я буду говорить и по-татарски, и по-русски, чтобы понятно было всем. Среди нас есть и русские, среди нас есть и ребята из Средней Азии, и татары. Шуңа күрә татарча да, русча да дәресне алып барырга тырышырмын. Әмма ләкин, әлбәттә, сезнең игътибарыгыз кирәк. Шуңа мин һаман әле менә артка таба карыйм. Килеп җиткәннәрне әзрәк шулай аларга тәэсир итәргә тырышам. Буду стараться, чтобы собрались все, и буду стараться, чтобы все вы свои внимание обратили именно сюда. Потому что это первый день урока. У нас будет каждый вечер перед ясту урок. Буквально полчаса напоминание. Значит, буквально полчаса мы будем размышлять о том, что сейчас вокруг происходит. Да, наша вроде голова, наше сердце все прекрасно понимает. Начался месяц Рамазана, альхамдулилля, но тело не может понять. Глюкоза не поступает, значит, мозг затормаживается. И иногда простые вещи для нас становятся сложными. Вот. А иногда даже те простые какие-то испытания, которые постигали нас в течение дня, для нас становятся не простыми, а сложными. Итак, пост. Ураза тоту мухтарам газиз кардашам, әлбәттә, ул фақат ризык һәм, ягъни ашау һәм ишүдән генә тыелу түгел. Хәтта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям әйтте: Аллаһ субханаху хак тәгаләгә, әгәр дә сез үз гөнаһларыгыздан тыелмасагыз, әгәр дә сез тақвалыкка якын булмасагыз, Аллаһка сезнең аш йөрүегез, сусап йөрүегез кирәкми. То есть это важно понять. Поэтому приходит, значит, в хадисе, да, в сборнике Аль-Бухари или Муслим, когда посланник Аллаха, саллаху алейхи вассалям, говорит, что Аллах не нуждается в том, чтобы тот, кто не прекратил лгать, поступать вероломно, оставил свою еду и питье. То есть, если человек продолжает грешить, если его сердце не останавливается от, значит, слабостей, то, что он не кушает и не пьет, нет в этом никакой пользы. Бу бик җитди мәсьәлә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, аңа игътибар бирергә кирәк, чөнки кайчакта без шул хәтле игътибар бирәбез. Менә ушбу ифтар мәсьәләгә әйбит. Ничек кунакларны чакырам, нинди мәҗлес булачак, нинди ризык сатып алам, нәрсә пешерәм. Хәтта әби бабай, улар мисал өчен, хәтта безгә мәчеткә йөрүче безнең абыстайлар борчылалар. Җитсен дип. Безнең ифтар мәҗлесләрендә ризык булсын, табыннарыбыз мул булсын, килгән кешеләргә җитсен дип борчылалар. Шуңа күрә, даже вот по-честному, если сказать, мы не обращаем внимания на духовность, мы не обращаем внимания на процедуру самого ифтара. Что такое футур?
разглавление. Разглавление после целого дня поста. Есть процедуры. Когда мы знаем, что перед фарз намазом есть суннат намаз, в этом есть мудрость. Суннат намаз приготавливает тебя к фарзу намазу. Ты, когда говоришь Аллаху Акбар, ты говоришь Аллаху Акбар, ты говоришь Аллах превелик, Аллахтан башка гибадатка лайыклы зат юк. Син ушбу мизгилдә бүтін дөньядан киселеп, син намазга басасың. Жеңіл түгел. Син каядыр мәшгуль булган идең, ты был чем-то занят, был на работе, или твоя голова была занята какими-то делами, и вдруг в этот момент тебе надо что? Прочитать намаз. Прочитать намаз, и посмотрите процедуры, которые тебя подводят к намазу. Это, конечно же, вуду, тохара, да? Тахарат деп айтабыз. Син тахарат оласың. Әлбәттә, әгәр дә тахарат бозылмады, син алмаска да мөмкин. Если ты тахарат не испортил, ты можешь его и не брать, но сама процедура намаза, если ее глубинно изучать, она подготавливает тебя к встрече с Господом. Потому что намаз – это встреча с Аллахом Субхану ва Тааля. Это ты как будто пришел на прием ко Всевышнему и к Нему обращаешься. Ияка на'буду ва ияка настаин. Сиңа гына ғибадат қылабыз. Сиңа гына. Агар да син Аллахқа гына ғибадат қыласың екен, демек син бүтінісін тиішті рәуішті әшірге тиішсің син. Ты должен делать все, как положено. Итак, после вуду, после тахарата ты встаешь на сунну намаз. Ты говоришь Аллаху Акбар, отрываешься от дунья и стоишь смиренно, хушух белән басып торасың Аллах каршында, нәфил намаз булсын мул, сүннәт намаз булсын мул, син бирелеп ушбу намазны укыйсың. Һәм әлбәттә син тынычланасың. Хушуа ул нәрсә ул? Ул тынычланып, бирелеп, дөньядан киселеп, ахиратны борчылып, укыганны аңлап, укыган ул әлбәттә аятлар, әлбәттә син Коръән укыйсың, әлбәттә син сәҗдә рукухта син дуга кыласың, нәрсә әйтәсең, нәрсә әйттең син. Шуңа тирән мәгънәсенә кирип, син намаз укыйсың. Шуңа күрә ни хәтле син намазга әзерләнәсең, насколько ты будешь готов к этому намазу, насколько ты будешь готов к пониманию тому, что ты говоришь, а ты обрати внимание, что ты говоришь, перед кем ты стоишь, и ты говоришь «Ияка на'буду», только тебе поклоняемся, и ты говоришь «Аллаху Акбар», Акбар. Кабир – это большой. По-арабски кабир – это большой. Акбар – очень большой, прибольшой. И мы, когда говорим Аллаху Акбар, мы говорим Аллах превелик, превелик всего. Дуньядан Акбар. Бүтін дүние мәшәкәтләрдән Акбар. Синең булган проблемаларыңнан Акбар булырга тиеш. Шуңа күрә синең йөрәгеңдә, калбиңдә менә шундый хислар урнашырга тиеш. Ты должен понимать, как ты читаешь намаз. А теперь мы говорим про уразу. Как ты заходишь на уразу? О чем ты думаешь? Какое будет у тебя блюдо на ифтар? Какое у тебя будет, кого ты позовешь на ифтар? О чем ты думаешь? Бежишь в магазине голодный сам, покупаешь продукты. С какой целью? Накормить или разговлять? Ике бик җитди мәсьәлә, җәмәгать. Авыз ачу ифтар ул, авыз ачу гына ул. Ул фақат менә шул көнне буе авызыңа капмаган, бер тамчы су кирмәгән вакытта син
Менә шул хисләрне тыеп, ты чувствуешь это, у тебя пересохшее горло, у тебя чувство голода. Зачем это чувство голода? Ни өчен син аш йөрисең син? Менә хәзер 17-дә 56 тулада мин хәзер авыз ачам дип йөрисеңме син? Юк. Син йөрисең Аллаһка үзеңнең иманыңны күрсәтеп йөрисең син. Ты показываешь Всевышнему свой иман, свое подчинение. Ты же сказал «Ияка на'буду». Ты так сказал? Ты сказал так. Тогда отвечай за свои слова. Ураза пришла, Рамазан месяц, и ты ради Аллаха только, не ради брата, не ради даже мамы, а ради Всевышнего ты держишь уразу. Поэтому ты, когда ходишь голодный, когда тебе охота пить, ты понимаешь, почему ты в таком состоянии. И, соответственно, когда наступает момент разговления, ты понимаешь, что наступает момент, разрешенный момент, в разрешенное время, рөхсәт ителгән вакытта гына син авызыңны ачасың. Син футур, ифтар кыласың. Шуның белән син шулай ук Аллаһка күрсәтәсең үзеңнең аңа карата мөнәсәбәтеңне. Шуның белән, шуңа күрә авыз ачу ул үзе бер гыйбадат. Шуңа күрә дуга кылу әлбәттә. Бер 5-7-10 минут кала мисал өчен син дуга кыласың. Я Раббым, Алла гафу ит. Синең ризалык өчен мин тоттым ушбу уразаны. Синең ризалык өчен мин ашамыйча, эчмичә түздем. Һәм шунда кыстырга кирәк, җәмәгать, синең рәхмәтең белән генә мин шулай йөри алам дип. Синең рәхмәтең белән генә мин иман китердем. Минем акылым җитмәс иде. Син һидаят бирәсең. Синең рәхмәтең белән мин намаз укыйм. Только по твоей милости я в числе читающих намаз и в числе постящихся. Поэтому вот этот урок я хочу обострить особое внимание тем, кто слушает меня, то, что ураза это не просто воздержание от питья, еды и от близости с супругом, супругой в солнечное, то есть в светлое время суток от восхода до заката солнца. Эта процедура тебя только держит в тонусе. А самое главное, это очиститься от порочных мыслей, от сомнений, от ожиданий чего-то плохого, от стресса. Я называю это стрессом, потому что в стрессе человек, он погружен в негатив. Когда человек постится, другие должны думать, видя его, что он самый счастливый человек. У него на лице должно быть благоухание. Татарча әйтәбез, аның йөзендә нур булырга тиеш. Ул шатланып йөрергә тиеш. Аның йөзендә Аллаһның рәхмәте булырга тиеш. Юк. Кайчакта теге ураза тотышуны күрәсең, аның йөзе җимерелгән, арган, көне буе ашамаган, эчмәгән, күңеле төшкән. Юк. Алай түгел. Ты не можешь ходить постящимся с видом разбитого и уставшего, униженного человека. Никак нет. Ты, будучи постящимся, ты самый счастливый человек, потому что ты в этот момент благодаришь Аллаху Субхану ва Тааля. Син шуның белән Аллаһка шөкер итәсең. Син күрсәтәсең Аллаһка үзеңнең иманыңны. Ул сиңа әмер итте ураза тотарга, син ураза тотасың.
Ул сиңа әмір итті намаз тұрға, син намаз тұрасың. Шуңа күрә бу бик җитди мәгънәви мәсьәлә бу җәмәгать. Шуңа күрә менә беренче көннәрдән үк сез шуңа игътибар итәргә тиешсез. Вы должны обращать внимание, это с первых дней. С первых дней уразы вы обращаете внимание на свою уразу, на свой пост. И вы его делите. Делите на пост употребления пищи и питья и воздержание от близости. И самая главная часть – это воздержание от своих пороков, от слабостей. Һәм нәфесең синең аңлый башлый. Моңа хәтле син теге сабыр ите алмыйча кемгәдер тизрәк җавап бирер идең. Бу дөньяда, дөнья ул сынау дөньясы. Кемдер сиңа авыр сүз әйтә, кемдер сиңа әшәке сүз әйтә, син шул ук мизгелдә аңа җавап бирергә телисең. То есть это очень непросто. Это очень непросто, когда организм сопротивляется, он хочет кушать, пить, и кто-то тебя обидит словом или делом, и тебе охота срочно ему вернуть. Что в хадисе приходит? Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: если кто-то вас побеспокоит, надо сказать: ана соим, ана соим, ана я соим, постящийся. Мин ураза тотам. Кемдер сиңа килсә һәм нәрсәдер аңлата башласа, син шундый фәлән теген, абзый, апа, гафу итегез, мин ураза тотам. Ураза тотам. Ягъни ушбу интонация белән, ушбу хисләр белән мин сөйләшә алмыйм. Мин тыныч и мин ураза тотам, гафу итегез. То есть не значит, что после уразы можно потом с ним выйти там и поговорить. Нет. Ана соим, я постящийся. Шуна куря, я возвращаюсь к тому хадису, который говорил сначала, что Аллах Субхану Тааля, Всевышнему не нужен ваш голод и ваша жажда, если вы не оставляете свои грехи. Ложь, обман, дурные мысли, подозрения, гайбат и так далее. Нет смысла твоего поста, если ты не оставляешь свои грехи. То есть вот это очень важно. Это очень важно понять, потому что это формирует наше намерение. Шуңа күрә мин бит нәрсәдән башладым? Мен әйтәм, без күбрәк безнең ниятебез изге инде, әлбәттә. Без бит авыз ачтырабыз, без ифтар кылабыз, без хәзер кунакларны, туганнарны чакырабыз. Ләкин безнең бөтен уйлаулар бит ул нәрсә ашатырга һәм ничек инде җиткерергә. Это нормально в принципе, но аның әлбәттә аның мәгънәсе, аның максаты. Задача ифтара не наполнить желудок. Задача ифтара при ощущении голода поклоняемся Всевышнему Аллаху Тааля, и когда мы берем финик и бисмилля начинаем кушать в установленное время, мы этим самым показываем Всевышнему, что мы в установленное время, когда прозвучал азан, мы начинаем трапезу. Это гайбадат. Сахар, когда мы утром останавливаем прием пищи, это гайбадат. И просим Всевышнего, чтобы Он нам дал сил, терпения, мудрости продержать весь день уразы. Весь день поститься – это гайбадат. Ифтар ваката житкеш, когда наступило время, когда можно покушать, ты показываешь Всевышнему, что ты раньше не стал кушать. И не затягиваешь этот процесс. А именно в установленное время ты кушать начинаешь. Хәммәндә әлбәттә дуга бар. Дуга бар. Я Раббым, Алла, синең киң рәхмәтең белән мин ураза тоттым.
Синең рәхмәтең белән генә. Минем көчем белән түгел, үземнең шундый көч белән, дәрт белән. Юк, синең рәхмәтең белән генә мин ураза тоттым, һәм син кушкан вакытта мин ифтар кылам авыз ачам. Әгәр дә без шул фикерне алга куйсак, безнең ниятебез дөрес була. Без ураза тотабыз һәм ифтар кылабыз. Ифтар кылыр өчен җәмәгать җитә әйтәм, су эчү, финик ашау. Калганы аның нәрсә? Гади ашау. Гади ашау. Һәм шул гади ашауның сыйфаты, аның рушатмышы объемы не зависит, насколько ты готовишь какой праздничный. Ну а на самом деле мы каждый вот день делаем тут ифтар. У нас есть суп, плов, салат, лепешка, чай. Конечно, мы начинаем с воды из финика. То есть одну надо вещь понять, что ифтар он произошел вот здесь вот, с водой и фиником. А потом мы все вместе пошли покушать горячее питание, если так сказать. Ифтар ул ауыз ачу җәмәгать. Аллаһка үз иманыңны күрсәтү. Шуңа күрә ул иман белән һәм ихтисаб белән әбит. Мен сама рамадана иманан ва ихтисабан. Да, вспоминаем этот хадис. Кто постился в месяц Рамазан верой и надеждой, ихтисаб это расчет, это надежда, это план твой с надеждой на прощение грехов. Посмотрите, простятся все грехи ему. Шуңа күрә ошбу дәресне мин әлбәттә тамамлыйм хәзер. Аллаһның рәхмәте белән хәзер 2 минут кала безнең азанга, 3 минут. Әмма сезнең игътибарыгыз бүгеннән үк сәхәр вакытында сез игътибар белән сәхәргә керәсез. Мы внимательны к сахару. Я не хочу кушать ничего, мне неудобно, я не привык. Это твоя привычка такая, что ты не привык. В сахаре баракат. Шуңа күрә син менә вакытны табып әйбит. Иртәрәк торып син ашап аласың. Аллаһка күрсәтәсең, мин ярабмала сәхәргә тордым. Синең ризалык өчен менә күп кирәкми. Понимаете, надо показать это действием, что ты исполнил сахар, сухур, и покушал, что ты дуга сделал. И также во время ифтара кто-то говорит, я вот хочу там яблоки покушать, другой говорит, я хочу мясо покушать. Ты сделай так, как делал посланник Аллаха, саллаху алейхи вассалям. Бардакика. Шуңа күрә важно понимание сахара, понимание поста и понимание ифтара. Субханака Аллахумма бихамдика ва нашхаду ан ла илаха илля ант настагфирук ва натубу илейк. Озан.